Яңалыклар чыгарылышы үзешен башлап жиберди. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез. Татарстанда Австралия гриппының бірінші очрагы теркәлгән ауру пациент Түбән Камадан. Яңа елга бурычсыз шәһәрнең күп функцияле үзәкләрендә үз бурычларыңны бел акциясы узды. Бу хакта тулырак Лилия Гатина сюжетында. Яңа ел бәйрәме якынлаша. Чаллы урамнарының һәм Төпе чыршының бизәлешен хәбәрчебез күреп кайтты. Татарстанда Австралия гриппының бірінші очрагы теркәлгән ауру пациент Түбән Камадан. Яршалы исә кискен респиратор вирус инфекциясы белән авыручылар саны берничә тапкыр арткан. Аларның күбесе балалар. Теманың дәвамы Лилия Гатина материалында. Австралия гриппы Австралиядә киң таралган. Татарстанда авыруның бу төре сезонлы дип санала. Табиблар әйтүенчә, ул аеруча йөрәк авырулары белән булган кешеләр өчен куркыныч тудыра. Рейс төркемендә балалар һәм өлкән яшьтәгеләр. Яршалыда әлеге грипп белән авыруның бер генә очрагы да теркәлмәгән. Ә менә кискен респиратор вирус инфекциясы белән югышлы авырулар хастаханәсенә көненә 100дән артык кеше теркәлә. Чаще к нам все-таки поступают детки дошкольного возраста, малыши и дошкольного возраста. Лечение, то есть проходят они полное, то есть курсом, выписываются по клиническому выздоровлению. Все взрослые, поступившие в нашу больницу, также, то есть госпитализируются, проходят курс лечения и выписываются тоже по клиническому выздоровлению. Шәһәрдә әлеге эпидемия бусагасы нормадан артмаган. Табиблар сүзләренә караганда, вакцинация узу әле дә соң түгел. Быел 266 меңгә якын кеше грипптан прививка ясаткан. В этом году впервые поступила вакцина, которая содержит 4 актуальных штамма гриппа вируса А и Б, что в корне отличается от вакцины предыдущего сезона, которая содержала 3 штамма. Эпидемия чорында Роспотребнадзордан белгечләр һәм табиблар шәһәрдәшләргә кешеләр күпләр җыела торган урыннарда азрак булырга киңәш итә. Кулларны сабын белән еш юу, битле кию кебек гади чараларда авыру юктырдан саклый ди алар. Грипп эпидемиясе безнең шәһәрдә гыйнвар башында көтелә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Яңа елга әҗәтләрсез шәһәрнең күп функцияле үзәкләрендә бурычларыңны бел акциясы узды. Шәһәрдәшләр федераль суд приставлары хезмәте белгечләреннән консультация алдылар. Чаллыда мондай акция беренче тапкыр гына үткәрелми. Елена Варго сүзләренә караганда, аның төп максаты халыкка салым бурычы турында мәгълүмат бирү. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, шәһәрдәшләр арасында бурычларның бел акциясы зур сорау алды. Возрастная категория достаточно разнообразная. То есть от мала до велика есть и молодые люди от 20 лет, есть и более старшее поколение. То есть здесь таких границ не могу определить. Артур Кәримов акция турында күп функцияле үзәккә белгечләргә чират көткәндә белеп ала. Шәһәрдәшләребез мөмкинлекне кулдан ычкындырмаска һәм үз бурычлары турындагы мәгълүматны тикшерергә булган. Суд приставларына бары тик паспорт яки машина йөрү таныклыгы да җитә. Бездә әбиләр бар, алар интернет белән инде утырмайлар, белмәйләр. Вот монда килеп бөтен информацияны белеп аларга бик яхшы була. Сорау чишенде нинди миндә задолженностьлар бар дип чишенде шулар алар. Шуны белеп миңа әйттеләр, төшә сездә бар. И нәрсә дальнейшем эшләргә миңа тоже әйттеләр, аларга бик зур рәхмәт. Әлеге мәгълүматны идән чыкмыйча да белергә була. Моның өчен федераль суд приставлары хезмәте идарәсе сайтында электрон сервистан файдалану да җитә. Существует сайт Федеральной службы судебных приставов, на который может залезть любой, доступ не ограничен. Для этого нужно ввести в строке поисковика всего лишь свою фамилию, имя, отчество и дату рождения и нажать кнопочку «Найти». Выйдут все задолженности, которые есть у данного гражданина. Также есть у нас мобильное приложение «Судебные приставы». Оно скачивается легко на телефон. Бүгенге көндә суд приставлары бүлегендә 7 миллиард сумнан артык суммага 170 меңнән артык башкарма производство бар. Җыелган бурычлар аркасында чит илгә 4 меңнән артык кеше чыга алмый. Алиментлар түләмәгән өчен 159 җинаять эше кузгатылган. Кредитлар буенча бурыч 2 миллион 250 мең сумнан артык тәшкил итә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр сезнең берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз.
Казанда Республика президенті қатнашында Татарстан муниципаль біремліклер советі съезді узды. Рүстем Минниханов белгілеп өткенше, территорияларының көп кіне мәселелері республика программалары қысаларында хәл етілі. Бұйыл 40 проекті ғамәлге ашырылды. Бұл мақсатларға 40 миллиард сумнан артық ақша бөліп берілді. Республика программаларын ғамәлге ашыру 2020 жылда да дәвам етешек, олардың саны 50-ге қадар арташақ. Съезда Рүстем Минниханов біздің ишік алды программасы ғамәлге ашырылашақ район һәм шәһәр башлықлары проектны финанслауда катнашу өчен халыкның үзара салымын кертергә тәкъдим итте. Бу очракта безнең ишегалларыбыз тагында матуррак булыр иде һәм Татарстан тагында үзенә җәлеп итәр иде дип ассызыклады республика президенты. Безнең ишегалды программасы буенча республиканың 6772 ишегалдан ремонтлау планлаштырыла. Мы за 3 года закроем все эти дворы. Да, мы основные освещения, дорожки, там, спортивную площадку сделаем. Но много вещей, которые еще не помешали бы, малые формы, там, еще какие-то потребности. Если бы население тоже приняло участие в этой программе, я думаю, наши дворы были бы еще красивее. Съезға Татарстанның барлық 956 муниципаль біремлігі вәкиллері келді. Шәһәр мәрі Наил Мәхдиев Татарстан Республикасы алдындағы қазанышлары үшін ордені білен бүләкленді. Шара башландыр алдынан Рүстем Минниханов шулай-ақ муниципаль біремліклерінің ел сайын үткәрелүче республика бәйгесінде җиңүчеләрне бүләкләде. Яңа автомобиль ачкычларын Шалының 3 учреждениесе, шәһәрнең балалар һәм яшьләр иҗаты сарайы, Заря спорт мәктәбе һәм Эврика шәһәр мәдәни үзәге алды. 22 декабрьдә Россиядә ел сайын энергетиклар көне билгеләп үтелә. Бу көне 99 ел элек Россия дәүләт электрлаштыру планы кабул ителә. 50 ел дәвамында Чаллы һәм Тукай районын электр белән яр Чаллы электр шелтәрләре компаниясе тәэмин итә. Шәһәрне электр белән тәэмин итү буенча бөтен эш акыллы шелтәрләр системасы ярдәмендә бер бинада алып барыла. Нәкъ бирдә филиалның барлык шелтәрләре белән тәүлек буе оператив идарә итү оештырылган. Бу технология килеп туган проблемаларны тизрәк хәл итәргә ярдәм итә. Мы в течение 1,5 минут запитываем всех потребителей. То есть 2 комплекса. Раньше этот разъезд был в порядке полчаса, 40 минут на это время уходило. Бирдә бер үк вакытта 5 диспетчер эшли. Алар шәһәрдәшләрне Тукай районында яшәүчеләрне гомумән алганда 600 меңгә якын кешеләрне электр белән тәэмин итәләр. Этот персонал принято называть элитой предприятия, имея в виду их интеллектуальный характер труда, высокий уровень знаний, который требуется для этого, ответственность, профессионализм. Шаллы электр шелтәрләре 50 ел эчендә энергетиклар тарафыннан зур эш башкарылды. КАМАЗ һәм гомумән шәһәр төзелеше аларның тырышлыгыннан башка башланмас иде. Булар барысы да компания ветераннарының лаеклы хезмәте. Всему своему коллективу и вообще всей сетевой компании хочу пожелать безаварийной работы, достатка, гармонии в семье, мирного неба над головой. Так что с праздником! Быел Чаллы электр шелтәрләре үзенең ярты гасырлык юбилейын билгеләп үтте. Хәзерге көндә ул дөнья стандартлары дәрәҗәсендә технологиялар белән динамик рәвештә үсә торган зур компания. Яңа ел якынлаша, шәһәрдә бәйрәм рухы Чаллы чын-чынлап яңа ел әкиятенә чумды. Йортлар, электр үткәргечләре, агачлар, ишегаллары, урамнар барысы да якты утлар белән балкый. Шәһәрнең төп мәйданы ничек бизәлгән, Эльвина Андрова күреп кайтты. Озатлык мәйданы шәһәр халкын һәм кунакларын бәйрәм утлары белән каршы ала. Күрүгә үк фотозона урнашкан. Алдарак мандарин, төрле җәнлекләр, бик күп бүләк тортмалары һәм кечкенә чыршылар якты утлар белән балкый. Мәйданнан чыкканда кунакларны тылсымлы трамвай озатып кала. Шулай да мәйданның төп гүзәле бәйрәм чыршысы. Ул зәңгәр гирлянда һәм кызыл йолдыз белән бизәлгән. Кечкенә тамашачылар матур сыннар арасында фотога төшеп һәм саф һавада йөреп кенә калмый, аттракционнарда һәм тауларда шуа. Менә монда бик ошый безгә, бик матур шундый ясаганнар. Менә бу поездлар шундый матур искитмәле, менә бу качелялар балаларга искитмәле шундый рәхәт әдә бит. Отличное настроение, праздник ждем, все будет хорошо, смеемся, улыбаемся, да. Бөтен шәһәр буенча чыршы ачу тантаналары 19 декабрьдән башлана. Чаллының төп гүзәле утларын 25 декабрьдә кабызачак. Шәһәр халкын урам анимациясе артистлары чыгышы, яңа ел барабанчылары тамашасы, шулай кыш бабай һәм кар кызлары чыгышы көтә. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезгә күңелле еллар теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.